бәйрәм бүген, бәйрәм диеп, бар дөнья көлеп торсын. Мәктәптә бәйрәм икәнен бар кеше белеп торсын. Халыкара балаларны яклау көне алдыннан Илеш коррекцион мәктәп-интернаты учреждениесендә зур бәйрәм булды. Якташыбыз Сеңрән авылында туган, бүгенге көндә Уфа шәһәрендә яшәүче. Безнең киләчәк хәйрия фонды директоры Гөлнара Хамиева балаларга 2 телевизор, принтер һәм туплар бүләк итте. Говорят, что дети – это цветы жизни. И это все не просто так. Наши цветы – это все наши маленькие, наши герои, которые сегодня рядом. Мы хотим поздравить всех с наступающим Днем защиты детей. И пускай каждого родителя радуют успехи, радует каждая улыбка, каждая искринка, каждая эмоция вашего ребенка. В этот день я желаю море улыбок, чтобы ваши дети всегда улыбались, чтобы ваши дети были всегда счастливы, и, смотря на них, были счастливы все родители. Огромная благодарность также всем педагогам, которые работают с этими детьми. Очень много труда в них будет вложено в рамках школы, в рамках университетов. Но какими бы взрослыми ни были, мы всегда остаемся детьми. Поэтому этот день, я думаю, что праздник для всех. С Днем защиты детей, счастья, здоровья и море улыбок и удачи. Мәктәптә сәламәтлекләре шикләнгән кызлар һәм малайлар тәрбияләнә. Аларны төрле яктан үстерү, тәрбияләү, укыту буенча бөтен шартлар тудырылган. Биредә үз эшен яраткан тәрбиячеләр, педагоглар эшли. Алар ярдәмендә балалар төрле конкурсларда, спорт ярышларында, олимпиадаларда актив катнашып, призлы урыннар яулап килә. В нашей школе обучаются 96 детей из 14 районов Республики Башкортостан. Бу көнне балалар өчен күңелле бәйрәм программасы әзерләнгән иде. Әйе, җир йөзендә Гөлнара Рәшит кызы кебек мәрхәмәтле, олы йөрәкле, игътибарлы якташларыбыз булуы шатландыра. Ярдәмгә, игътибарга мохтаҗ балаларга кылган игелеге үзенә меңләтә белән кайтсын. Илләр имен, еллар тыныч булып, балаларның бүгенгедәй шат авазы һәрчак яңгырап торсын. Айгөл Мулаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.